Акыллар арасында иң акыллысы булу җиңелме? Без моны бүген уенга катнашырга килгән кызлар белән ачыкларбыз. Хәерле көн, кызлар. Исәнмесез. Бүген бездән Саба районы укучылары Гүзәл һәм Ясминия катнаша. Әйдәгез үзләре белән танышыйк. Гүзәл, сүз сиңа. Минем исемем Гүзәл. Мин Сәләтле балалар мәктәбенең 7нче сыйныфында укыйм. Минем яраткан шөгыль китап уку, яраткан фәннәрем биология, татар теле һәм әдәбияты. Әйе, тагын нинди шөгыльләрең бар? Хоббиларың? Мин җыр тыңларга яратам. Шулай ук мин рәсем ясарга да яратам. Нинди ярышларда катнашканың бар? Минем биологиядан олимпиадада катнашкан бар, татар теленнән һәм рус әдәбиятыннан. Яхшы, синең белән таныштык. Бүген сиңа уңышлар телибез. Ясмине, нинди туташ безнең? Минем исем Ясминия, миңа 13 яшь. Мин Саба районының Сәләтле балалар мәктәбенең 7нче сыйныфында белем алам. Минем яраткан дәресләрем ул инглиз теле һәм татар теле. Мәктәптән кала мин чаңгы һәм бию түгәрәкләренә йөрим. Димәк, син чаңгыда шуырга яратасың. Әйе. Быел шуганың булдымы? Әйе. Ярышларда катнашканың бармы? Лыжда әле быелдан гына йөри башладым. Былай татар теле олимпиадаларында инглиз теленнән, рус теленнән катнашам. Кызлар, икегез белән таныштык. Һәркайсыгызга да уңышлар телибез. Иң белемле, иң акыллыгыз җиңсен дигән теләктә уенны башлыйбыз. Сез әзерме? Әзер. Акыл батыл тапшыруының беренче турына аяк атлыйбыз. Кызлар, беренче турны башлаганчы, әйдәгез әле мәктәптәге уңышларыгыз турында сөйләшик. Нинди билгеләр аласыз сез? Мин мәктәптә әйбәт укыйм, 5-ле 4-леләргә генә. Олимпиадаларда катнашам. Укырга яратасың инде. Әйе. Ялкауланы дәрс әзерләйсе килмәгән көннәр буламы? Әйе, андай очракларда була. Ничек итеп ялкаулыкны җиңәсең? Үземне дәрес хәзерләргә утыртам. Гүзәл, син? Мин шулай ук мәктәптә 5-ле 4-ле билгеләренә генә укыйм. Шулай ук олимпиадаларда катнашам. Синдә дә ялкаулык буламы? Дусмы син ялкаулык белән? Мин дус түгел, ләкин минем дә шундый көннәр була. Мин ялкаулыкны җиңәр өчен шулай ук үземне юшын тизрәк бетерергә кирәк дигән уйлар белән дәресне эшләргә утыртам. Менә уенга әзерләндегезме? Бүгенге уенга? Алдагы тапшырманы карадык. Алар сезгә ярдәм итәр дип уйлыйсыз? Әйе. Мин сезгә әйтәм, андагы сораулар бүген булмаячак, әмма кагыйдәләр нәкъ башка уеннардагы кебек. Шуңа күрә беренче турны башлыйбыз. Бу турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырыячак. Җавап вариантлары тәкъдим ителәчәк. Сорау яңгырауга сездән сорыйм. Бу сорауга җавабыгызны ничә балл белән бәяләячәксез? Сез үзегезгә 0-дан алып 10-га кадәр балл куясыз һәм инде чиратлап бу сорауга җавабыгызны бирәсез. Җавап дөрес булган чиракта бу балл сезнең исәбегезгә була. Әгәр юк икән, гомуми исәптән алына. Беренче сорауны укыганчы, мондай сорау бар сезгә. Татар халык мәкальләрен беләсезме, кулланасызмы тормышыгызда? Әйе. Беләм. Яхшы, менә безнең беренче соравыбыз, беренче турның беренче соравы татар халык мәкальләренә багышланган була. Ул булай яңгырый. Татар халык мәкале ничә кат үлчәп, бер кат кисәргә куша. Бу сорауга беренче булып Гүзәл җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Димәк, син яхшы беләсең татар халык мәкальләрен. Яхшы, хәзер тикшерербез. Ясминя ничек? Мин Гүзәл кебек үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Яхшы, бик яхшы. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. 5, 2, 4, 7, 10 һәм 100. Гүзәл, син җавап бирергә әзерме? Әйе. 7 кат үлчә, 1 кат кис. Бәлки 4 кат үлчә, 1 кат кистер. Юк, 7. Хәзер Ясминаның җавабын тыңлыйбыз. Мин дә Гүзәл кебек уйлыйм. Минемчә 7 кат үлчә, 1 кат кис. Тагын сан белән бәйле нинди мәкальләрне беләсез? 100 сум акчам булганчы 100 дустың булсын. Бер бала 1000 бәлә. Шулай дип әйтәләрме? Ярар. Чыннан да 7 кат үлчә, 1 кат кис дигән татар халык мәкале бар. Һәрберегезгә дөрес җавап бирде. Афәрин, кызлар, 10 балл икегезгә дә.
Икенче сорауга күчәбез. Ак аюлар кайда яши? Икенче сорау шулай яңгырый. Бу сорауга беренче булып Ясмина җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 9 балл дип беләм. Ярый. Гүзәл. Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Сез бик югары баллар куясыз, кызлар. Уңышлар телим. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Антарктида, Арктика, Австралия, Көньяк Америка һәм Африка. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Ясмина, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Әйе, тыңлыйбыз сине. Монда бер генә тот. Әйе. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Ә синеңчә? Мин Ясминның җавабы белән килешәм. Минемчә, ак аюлар Антарктидада яши. Хәзер, кызлар, Википедияны ачабыз һәм анда язылган. Ак аюлар Арктикада яши. Бераз гына бу сорауга дөрес җавап бирмәдегез. Шуңа күрә 8-дән дә 9 һәм 10 баллны алабыз. Кәйфләребезне төшермибез, чөнки безнең сорауларыбыз җитәрлек. Өченче сорауга күчәбез. Мәйданы ягыннан дөньядагы иң зур ил. Бу сорауга инде беренче булып безнең Гүзәл җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? Мин үземнең җавабымны 9 балл белән бәялим. Яхшы. Ясмина? Мин үземнең җавабымны 10 балл белән бәялим. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, мәйданы ягыннан дөньядагы иң зур ил. Кытай, Бразилия, Австралия Союзы, Россия, Канада, АКШ. Америка Кушма Штатлары. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Гүзәл җавап бирә әзерме? Әйе, минемчә, мәйданы иң зур ил ул Россия. Яхшы, җавабын кабул иттем. Ясмина? Мин дә Гүзәл белән килешәм. Минемчә, Россия. Җавабыгыз бик дөрес, кызлар. Россия чыннан да дөньядагы иң зур ил һәм шушы күтәренке рухта без беренче турны төгәллибез. Нәтиҗәләргә килсәк, Гүзәлнең әлеге 9 балл, Ясминаның 11. Икегезгә дә уңышлар телибез. Икенче турга күчәбез. Икенче турга күчәбез, кызлар. Табигать белеме белән дуслыгыгыз ничек? Табигать белеме дәресен укыганыгыз бар. Беләсез, ни эшләйдегез, нинди дәресләр үткәрәйдегез бу фәннән? Безнең практик дәресләр була иде. Без пикниклар оештыра идек. Урманнарда йөридек. Табигатьне Күзәттегез инде. Күзәтү көндәлеге алып баргансыздыр инде. Шулай бит? Ярый, яхшы. Ни өчен шулай дип сорыйм? Чөнки безнең икенче турыбызның соравы нәкъ табигать белеменнән булыр. Сезгә бу юлы бер баганадагы сүзләрне икенче баганадагысы белән туры китерергә кирәк. Бу юлы җәнлекләрнең табигатькә яраклашуын туры китерергә. Аңладыңызмы? Беренче баганада безнең җәнлекләр һәм кош-кортлар булачак, икенче баганада аларның бу табигатькә ничек итеп яраклашканнары мисаллар китереләчәк. Сезгә шуларны бер-берсе белән туры китерергә кирәк. Һәр җавабыгыз өчен 1 балл сезгә куела. Аңладыңызмы? Димәк, әйдәгез биремне карыйк. Беренче баганада безнең морж, аккош, куян, ябалак, аю. Менә сезгә җәнлекләр һәм кошлар да бар икән монда. Икенче багананы укыйм. Димәк, ничек итеп яраклашканнар икән булар? Җылы якка очулары белән. Икенче вариант йон алыштыру. Өченчесе калын тире, ишкәк сыман аяклар ярдәмендә йөзә белү. Нәтиҗәсендә дүртенче вариант май туплау, йоклау узак итеп. Һәм бишенче вариант төнлә яхшы күрү. Ясмина, бу сорауга беренче булып син җавап бирәчәксең. Синең җавапларыңны тыңлыйм. Алайсам, морж, калын тире, ишкәк сыман аяклары ярдәмендә йөзә. Аю май туплый, йоклый. Аюны йоклый дисең инде. Әйе, куян йон алыштыра. Ябалак төндә яхшы күрә, аккош җылы якка оча. Синең җавапларыңны кабул иттем. Хәзер Гүзәл ничек уйлый икән, аннан сорап карыйк. Минемчә, морж, калын тире, ишкәк сыман аяклар ярдәмендә йөзә. Аккош җылы якка оча. Куян йон алыштыра. Ябалак төнлә яхшы күрә.
Ayılmay, tuplay, yoklay. Куян төнне яхшы күрмиме? Yok. Кызлар, сез чынлап та бик дөрес җавап бирдегез. Чыннан да куян йын алыштыра. Бик дөрес әйттегез, кыш көне ак, җәй көне соры төстә була. Аю инде безнең йокларга ярата, кыш буе йоклый рәхәтләнеп үз ясында. Марш инде ул чыннан да калын тиреле, ишкәк сыман аяклары ярдәмендә йөзә. Ул безнең йөзүче хайван бит. Аккыш чынлап та җылы качып китә, ябалак инде ул төнне яхшы күрә, төнлә генә алга чыга. Бик дөрес җавап бирдегез, кызлар. Һәрберегезгә дә 5 балл. Бу тур сезгә ошадымы? Bu tur миңа бик ошады. Мин җавапларны дөрес бирә алдым. Бу тур миңа шулай ук ошады. Әзрәк авыррак булган җирләрдә булды, ләкин мин бу турны эшли алдым. Әйе, сез бик дөрес башкарып чыктыгыз. Киләсе турларда сезгә уңышлар телим. 3нче турга аяк атлыйбыз. Акыл батыл тапшыруының 3нче турын башлыйбыз. Әлегә безнең исәп 14-кә 16. Гүзәл, син бераздан калышасың. Кайфың төшмәдеме? Yok. Алга таба нинди стратегия белән уйнарга уйлыйсың? Нишәргә кирәкне алгарак чыгу өчен? Югарырак баллар куярга кирәк. Ялгышсаң? Белгәннәренә югарырак, әзрәк Чикләнгәннәрне әзрәк балл куярга. Ярар, без сиңа уңышлар телибез, барысына белерсең дип ышанып калабыз. 3нче турда безнең артык җавапны сайларга кирәк. Шулай бу турда сез балларны үзегез куясыз. Әгәр дә инде җавап бирәсез икән, гомуми исәбегезгә шушы балны тибез, әгәр дә юк икән, гомуми исәптән шушы балны алабыз. Шуңа игътибарлы булыгыз, бу тур бераз буталчык. Аңладыгызмы? Димәк, 3нче турның 1нче соравын укыйм. Цитруслы җиләк җимеш. Бу сорауга беренче булып безнең Гүзәл җавап бирәчәк. Шуңа синнән сорыйм, ничә балл бирергә уйлыйсың? Мин җавабымны 8 балл белән бирәм. 8 балл белән бәялим. Ясмина ничә балл бирә? Мин дә Гүзәл кебек 8 балл белән бирәм. 8 балл бирәбез. Ярый. Цитруслы җиләк җимешләрне беләсез инде. Яхшы. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Грейпфрут, мандарин, лимон, анар, бу икенче төрле гранат була инде, лайм һәм әфлису. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Гүзәл, синнән сорыйм. Минемчә, цитруслы җиләк җимеш булмаган әйбер ул гранат, анар. Анар дип уйлыйсың. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Башкалар цитрус инде. Синеңчә. Ясмина, син ничә уйлыйсың? Мин дә Гүзәл белән килешәм. Минемчә, анар ул цитруслы җиләк җимешләргә кагыл. Сез бик дөрес җавап бирдегез, кызлар. Афәрин. 8 балл икегезгә дә. Икенче сорауга күчәбез. Чәчәк ата торган үсемлек. Үсемлекләрне искә төшерде, кайсары чәчәк ата икән? Һәм җавап вариантларын тәкъдим иткәнчә, Ясминадан сорыйм, ничә балл белән бәялисең? 9 балл. Гүзәл, син? 10 балл. 10 балл. Куып җитәргә телисең. Ярар, уңышлар. Җавап вариантларын тәкъдим итәбез. Тузганак, абага, төнбыек, мәтрүшкә, угьяна яфрагы, чыткан. Ясмина, җавап бирергә әзермисең? Әйе. Тыңлыйбыз. Минемчә, абага чәчәк атмый. Кабул иттем җавабыңны. Мин шулай ук Ясмина белән килешәм, абага чәчәк атмый. Абагадан юлка бәхет сорама син. Шундый җырны беләсезме? Юк. Ягы каштынып барырсыз әле. Чынлап та абага чәчәк атмый. Бу үсемлекләрне барысы да чәчәк ата, ә менә абага чәчәк атмый торган үсемлек. 3нче сорауга күчәбез. Кыш бездә кышлаучы куш. Сорау шулай яңгырый. Бу сорауга беренче булып Гүзәл җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 8 балл белән бәялим. 8, яхшы. Ясмина, син? Мин дә Гүзәл шикелле 8 балл белән бәялим. 8 балл. Ярый, 8 балл уйнатабыз. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Карга, күгәрчен, чыпчык, саескан,
Беснәк һәм Тургай. Güzel, cevap бирә аласыңмы? Тургай дигән җавапны сөйләм. Бик озак уйлаганнан соң, Güzel, Тургай бездә кышламый дигән фараз ясады. Яхшы, Ясминә ничек уйлый? Минемчә, Тургай бездә кышламый. Бик дөрес, кызлар, 8 балл 2-ге дә. Афәрин. Ярый, кызлар, 3-нче турны төгәллибез. Инде 4-нче турга керәбез. Һәр кайсыбыз белән аерым-аерым уйнашабыз, яме? Акыл батыл тапшырын 4-нче турын без иң элек Ясминә белән уйныйбыз. Ясминә, кәефләр ничек? Әйбәт. Син мәктәптән 4-5-кә генә укыйсың, менә бүген үзеңнең уеныңа ничәлеп куяр идең? Белмәйм. 3-ле куяр идеңме? 4-ле с плюсом 5 минусом. 4 куяр идең, ярар, 5 куяр идең. Яхшы, әмма хәзер 4-нче турда сиңа 10 сорау яңгыраячак. Аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Әгәр дә инде син сорауга җавапны белмисең икән, алга таба дип әйтәсең, яки белмим дип әйтәсең. Без тиз генә икенче сорауга күчәбез. Әгәр дә инде беләсең икән, җавап бирәсең тиз генә. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл өстәлә. Син булай да безнең бераз гына алда барасың. Шуңа күрә синең бераз өстенлегең бар. Көчне җыеп, белгәннәрне искә төшереп уенны башлыйбыз. Әзерме? Киттек, беренче сорау. Мәче сүзенең синонимы? Пси. Дөрес. Салават күперендә ничә төс бар? 7. Дөрес. Әкиятләрдә кайсы хайван хәйләкәр итеп сурәтләнә? Төлке. Дөрес. 12-дән 6-ны алгач ничә була? 12 минус 6. 6. Дөрес. Корт сүзендә ничә иҗек бар? Корт. 1. Дөрес. Җәен үлән нинди төстә була? Яшел. Дөрес. Тәлинкә, кашык, чәнечкә булар нәрсә? Савыт саба. Дөрес. Утын яру өчен кирәкле эш коралы? Балта. 4 кешегә 1 эшләпә. Ул нәрсә? Бу табышмак. 4 кешегә 1 эшләпә. Өстәл. Дөрес. Алфавитның соңгы хәрефе. Я. Бик дөрес. Ул дөрес җавап бирдең син. Афәрин. Güzel. Инде хәзер синең белән уйнарга чират җитте. Кауша, дулкынлану бармы синдә? Әзгә. Каушама, дулкынлама. Син безнең бераз гына калышасың. Бары тик 1 балл сезне хәзер аерып тора. Барлык сорауларга дөрес җавап бирсәң, бәлки синең балың күбрәк тә булыр. Миннән сиңа 10 сорау, синнән тиз генә җавап. Әгәр дә инде белмисең икән, белмим, алга таба дип әйтәсең. Әгәр дә беләсең икән, тиз арада җавап бирергә кирәк. Уенны башлыйбыз. Беренче сорау. Бабай сүзенең синонимы? Корт. Россия флагында ничә төс бар? 5. Дөрес. Әкиятләрдә кайсы җәндәк куркак итеп сурәтләнә? Куян. Дөрес. 8-гә 7-не кушкач, җавап ничә була? 8 плюс 7. 15. Дөрес. Балта сүзендә ничә иҗек бар? Балта. 2. Дөрес. Кар нинди төстә була? Ак. Кыш, яз, җәй булар нәрсә? Яласылары. Дөрес. Җир казу өчен кирәкле эш коралы? Көрәк. Дөрес. Борынсыз чыпчык боз тишә ул нәрсә? Тамчы. Дөрес. Арба сүзендәге беренче хәреф? Ха. Дөрес. Син 9 сорауга дөрес җавап бирдең. Бик яхшы нәтиҗә бу. Афәрин. Шулай итеп, кызлар, бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе шашуларга кадәр укуларыгызда уңышлар. Сау булыгыз. Миңа бу уен бик ошады. Мин бик шатмын монда килгәнемә. Авыр сораулар да булды. Миңа иң авыр сорау миңа Антарктида һәм Арктика белән бәйләнгән сорау иде. Чөнки мин үзем аюларны Антарктидада һәм Арктикада яши дип уйлаган идем, ләкин Арктикада гына яши булдым. Миңа уен бик ошады, ләкин мин кошлар турында җавап биргәндә миңа бик авыр булды. Һәм мин үземнән канәгать. Минем бу уенга тагын киләсем килә, чөнки күп белмәгән әйберләрне белеп була. Бик кызыклы уеннар оештырыла.
Балалар җыю нәтиҗәсендә хәзер турнир таблицасы менә булайрак. Бүгенге уенда катнашкан Гүзәл һәм Ясминә алдынгылар рәтенә килеп кушыла. Димәк, бик тиздән без алар белән тагын күрешеп, батл оештырачакбыз. Әгәр син дә безнең сорауларга җавап бирә аласың икән, уенда катнашырга кил.